Хәзер чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газета, журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Аның белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугаты белән таныштыруны дәвам итәбез. Үзең мактамасаң, сине кемнәр мактасын дигәндәй, Шәһри Казан газетасы үзенең көннән-көн шәпләнүе турында ярып салган. Бирсен Ходай, ләкин безнең телдә шәпләнү түгел, шәбәю диләр бугай. Газетадагы игътибарга лаек язма Татарстанда ел укытучысы булып танылган 30 яшьлек физик укытучысы Радик Хабиров белән әңгәмә. Мәктәпкә шундый шәп егетләр килә башлаган икән, димәк, киләчәгебез өметсезлек түгел. Шәһри Казандагы тагын бер язманы укымыйча калып булмый. Ул да булса халык шагыйре Иркаил Зәйдулланың иҗатташы, яшьтәше, быел Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә тәкъдим ителгән шагыйр Ләйс Зөлкарнәй иҗаты турындагы ихлас язма. Аны укыганнан соң язучылар берлеге рәисе белән килешмичә калып булмый. Ләйс Зөлкарнәй, әлбәттә, ул зур бүлеккә лаек. Без көткәннән иртәрәк килеп җиткән яз игенчеләрне һәм бакчачыларны эшкә җикте. Ватан Татарстан газетасының атналык саны көрәк тотып кулларга дигән язма белән башланган. Журналист замана кешесенең кытыгына тияргә теләп инде, быел язгы бакча эшләре күпмегә төшәргә мөмкин, галош киеп бакчага чыкканчы нәрсәгә игътибар итәргә дигән сорауларны ала чыгарып биргән. Язмада сүз башлыша шул без үстерергә күнеккән бәрәңге турында бара. Мәшәкате дә, расходы да күп дип, аны хәзер авылларда буразны санап кына утырта башладылар бит инде. Ләкин аз гына утыртсаң да, күп итсәң дә, бәрәңге уңыш алуның үзенең серләре бар шул. Менә шулар хакында тәфсилләп язылган бу язмада. Тормыштан калышмый дип яшәп яшәүче адәм баласының үзен алдан ниләр көткәнен белергә атлыгып торуын аңларга да була кебек. Газета журналисты багучыга барып башына бәлә алган берәүнең тарихын сөйләп күрсәткән һәм психологның ни өчен андый күрәзәчләргә йөрергә ярамаганлыгы турындагы аңлатмасын да биргән. Айрым кешеләрне генә түгел, без яшәгән җәмгыятьне алдан ни көтә дигән сорауга җавапны газетаның сәяси күзәтүчесе, шунга ашкан сәяси фаразлар авторы Рәшит Фатхрахманов язмасыннан белеп була. Кешелек җәмгыятен әлдән-әле баш калкытып торган егышлы ширләр түгел, аларны кеше организмы яраклаша, баласызлык афәте харап итәчәк ди ул. Ләкин Рәшит әфәнде шунда ук бу афәткә каршы торуның сирен дә шишә. Адәм баласының күңелендә һәр вакыт изгелек эшләү нияте булырга тиеш. Бары тик шул хис кенә кешене иминлеген саклап калыр ди автор. Казан утлары журналының апрель санында Татарстандагы телләр комиссиясе ярдәм белән үткәрелгән әдәби конкурста җиңгән халык язучысы Зөлфәт Хаким, Илдус Диндаров һәм Наилә Харисованың берсеннән-берсе мавыктыргычрак әсәрләре урын алган. Укудан һәм фикер йөртүдән аерылмыйча яшәүчеләрдән булсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.